Күренекле дәүләт эшлеклесе Кашшаф Гыйльфан улы Мохтаров 1896 елның 14 июлендә Казан губернасы Лаеш өязе, хәзерге Мамадыш районы Тау Иле авылында сәүдәгәр гаиләсендә туа. Аның әтисе Пермь шәһәрендә казылык ясау йорты һәм ит кибете тота. Гаиләдә тагын 2 ир һәм 2 кыз бала үсә. Кашшаф 1916 елда Пермь гимназиясын тәмамлый. 16-17 елларда Пермь университетының медицина факультетында укый. 1917 елда шәһәрдә Безнең көннәр газетасын оештыручыларның берсе һәм мөхәррире була. Кашшаф Октябрь революциясе идеяләрен рухланып каршылый. Совет хакимияте милләтләргә үз билгеләнү хокукы бирер дип ышана. 1918 елда Пермь губерна башкарма комитетының милләтләр эшләре комиссариаты җитәкчесе итеп билгеләнә. 1918-19 елларда РКПБның Вятка губерна комитетында татар-башкорт бүлеге мөдире, гражданнар сугышы елларында Көнчыгыш фронтының Василий Константинович Блюхер җитәкчелек иткән 51-нче дивизиясе составындагы 21-нче мөселман полкы политругы, Көнчыгыш фронтының 3-нче армиясендә политбүлек хезмәткәре. 1920 елда ТССР төзелү чорында Кашшаф Мохтаров вакытлы революцион комитетының сәламәтлек саклау бүлеге мөдире, республика хөкүмәте оештырылганнан соң сәламәтлек саклау халык комиссары итеп билгеләнә. 1921 елдан ТССР хөкүмәтен җитәкли. Ул җитәкчелек иткән вакытта татар халкының милли мәнфәгатьләрен суверенлаштыру өчен киң колачлы көрәш алып барыла. Кашшаф Мохтаров ТССР тарихына шулай ук ачлыкны җиңгән халык комиссарлары советы рәисе буларак та кирип кала. Аның чорында татар теленә дәүләт теле статусы бирү өчен төрле чаралар күрелә башлый. Җитәкченең турыдан-туры күрсәтмәләре нигезендә республика оешмалары башына җирле милли кадрлар билгеләнә. Шул елларда икътисади хәлләрен яхшырту максатыннан аз җирле татар крестьяннарын эрерәк елга буйларындагы дәүләт фонды җирләренә күчереп утырту тормышка ашырыла. Татарстан картасында яңа төрки татар атамалары барлыкка килүдә Кашшаф Мохтаров җитәкчелек иткән елларга туры килә. Кабан күленең Куш тырнак эчендә Рус ягы ярында 1552 елдан соңгы беренче мәчет төзелә. 1922 елда татар активистлары шул исәптән Кашшаф Мохтаров та Мәскәү алдына автономияле республикаларга союздашлык статусы бирелү таләбен коялар. РКПБ Үзәк комитеты генераль секретаре Иосиф Сталин моңа адгый каршы була. Кашшаф Мохтаров шулай ук 1923-24 елларда илдәге милли вазгыятьнең тормышка ашырылуын тәнкыйтьләп Мәскәүгә юлланган 15 җитәкче хаты һәм 39 җитәкче хаты авторларының берсе. Хатлар партиягә һәм советка каршы рухта язылган дип бәяләнә. Кашшаф Мохтаров һәм аның фикердәшләре урыннарыннан азат ителеп Мәскәүгә 2-нче дәрәҗәдәге вазифаларга билгеләнә. 1924 елдан ул РСФСР сәламәтлек саклау халык комиссариатының дәвалау бүлеге мөдире. РСФСР Бөтен союз үзәк башкарма комитетының хатын-кызларның көнкүреш шартларын яхшырту комиссиясе әгъзасы. 1929 елда НКВД тарафыннан оештырылган Солтан Галиевчеләрнең контрреволюцион оешмасы эшендә гаепләнеп кулга алына һәм ВКПБ сафларыннан чыгарыла. Башта аңа иң югары җәза билгеләнә, соңрак хөкем карары үзгәртелеп 10 елга хезмәт белән төзәтү лагерына алыштырыла. Кашшаф Мохтаров Соловки лагерына озатыла. Анзер утравындагы Җәнлек үрчетү совхозында Ак төлкеләр секциясе мөдире була. 1937 елның 9 октябрендә НКВД идарәсенең аерым эшлеге тарафыннан эше кабаттан каралып, ул иң югары җәзага хөкем ителә. 1937 елның 27 октябрендә Карелия ССРның Медвежьегорск районы Сандармох авылында атып үтерелә. Үлгәннән соң аклана. Татарстан ССР белән Кашшаф Мохтаров җитәкчелек иткән еллар тарихчылар тарафыннан татар ренессансы чоры дип бәяләнә. 2019 елда Казан шәһәрендәге элек ТССР сәламәтлек саклау халык комиссариаты урнашкан бина астрономия һәм профсоюзлар урамы киселешендәге йорт диварына
Кашаф Мұхтаров барельефі түсірілген мемориал тоқта қойыла.